Исәнмесез, дуслар. Сәлам. Мин Линара Батталова һәм Марат Галимов. Яна сезнең экраннарда. Әйе, һәм без музыкаль каймак хит парадын башлап җибәрәбез. Алдагы минутларда кызыклы темага сөйләшербез һәм җырлар тыңларбыз, клиплар карарбыз. Бездән аерылмагыз. Июль айының кайнар премьерасын тәкъдим итәбез. Игътибарны экранга юнәлтәбез һәм Гүзәл Әхмәтованы каршы алабыз. Беләм мин син мине көтмисең кайтыр дип көтмисең тагын бер очрашу булыр дип уйламыйсың өмет итмисең ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Ләкин мин Тагын бер әйләнеп Тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Бүген соң инде битебезгә Ниндидер нәтиҗә ясарга Үткәнне калдырып үткәндә Әйләндек бит хәзер ятларга Ләкин мин Тагын бер әйләнеп Тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Әйтелми калган шул бер сүзем Тыңгылык бирми һич күңелгә Чыгамын юлга дип Талпынамын мин бүгенедә Ләкин мин Тагын бер әйләнеп Тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Ләкин мин Тагын бер әйләнеп Тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Беләсегез килсә, мәшеләргә күбрәк хатын-кыз тавышы ошый икән. Хатын-кызларга да мәшеләр күбрәк ошый дип әйтер идем мин. Мәсәлән, Надежда Такранова да шушы рәткә керә. Кечкенә вакытлардан ук мәшеләр белән уйнап үскән кыз ул. Авылда җәй көннәрендә 15-әр була дип искә ала җырчы.
Biz Надежданың хит парадтағы клибін еске алайық әлі. Hezlerin, sözlerin, yağınla yüzlerin gidersin yandırıp nişikler düzerim sularının ağışın bulutlarda kara buğanım jayılıp yanlarına bara uyula uyula izlerin uyula kıyıla kıyıla sözlerin kıyıla Sızlanıp şığamın kilesi yoluna yolların ufukta etnige uyala Utalıp tuzanğa tımanda adaşma bir mini yoğalsan izlenip madaşma Uyula uyula izlerin uyula kıyıla kıyıla sözlerin kıyıla Kaylarda kaylarda gitip yolgalası Kile bir kile yanımda kalası Yanımda kalası Яш жыршы Миләүшә Фазылҗанова бүгін хит парадта 10-нчы урынны яулады. Үзенең яраткан мәшесе бар икәнен дә яшермәде. Исеме дә бик үзенчәлекле Мелани ди. Аның мәшесе дә киләсе клипны карарга бик яратадыр. TMTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешен сезгә тәкъдим итәбез. Сине сөйгән бүген
Җырлы гаилә Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар бу атнада үз лайыклы позицияләрен яулады. Җырлы гаилә балалары белән еш кына зоопаркка йөрергә ярата. Гаиләнең йорт хайваннары шәһәрдә дә, авылда да юк икән. Музыкаль каймак хит парадына әйләнеп кайтыйк әле һәм Хәйретдиновларның клибын бергәләп карыйк. Киләсе баскыч иясе Алия Мүбәрәкова акыл белән эш итә. Мәсәлән, балалары йорт хайваннарын бик сорасалар да әлегә алмый торалар. Хайваннарга да тәрбия кирәк бит ди ул. Алия белән килешүчеләр күп булыр. Ә хит-парадта җырчыбыз зур адымнар белән алгы позицияләргә атлый. Карыйбыз аны. Ясыймын адымнар, хыялларым шынға аша, канатланып мин ашкынам. Хыял юлынан мин барам,
yalgışlar yasarığa Üz kişime min ışanam Minga sundur adımlar Aldakta soruyorlar Minga sundur adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min yasıymın adımlar Barır yolum aşık görəm Yaktı utlar hem alkışlar Barda gütemini min biləm Min korkmayım yalgışlar yasarığa Öz kişime min ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min korkmayım yalgışlar yasarga Öz küşüme min bugün ışanam Köpten kütken zor hıyalım Şınga aşa bugün Yok Birni eytmediz Birni deşmediz mina Min bugün yasayım zor adımlar Min bugün alğa baram Min bugün birniden de korkmayım Min öz küşüme bugün ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Muzikal koyma hit paradan devam etemiz. Келесі жыршы ул Сара Асфандиярова. Sara iyde arıslan üstürür idim di. Jırşı arıslanlarını bik yarata. Kim bilä bit, belki bu hıyalın şаңа aşar. Sağındım tuğan ovum Senin akayınlarını Sağındım tuğan ovum Senin kuş isli tanlarını Sinde gilneş istava Gizilev sığın şiltre bağa Maturite tanlarata Lirip aman sima tarta Sinde gilneş istava Gizilev sığın şiltre bağa Maturite tanlarata Lirip aman sima tarta
sina beylim sağ bulup dursam eğer Sindegi neşista hava Gizile ısın şiltre bana Matur itip tanrata Künel kaman sina tarta Sindegi neşista hava Gizile ısın şiltre bana Matur itip tanrata Künel kaman sina tarta Matur itip tanrata Künel kaman sina tarta Künel kaman sina tarta İlsur Şaripjanov hayvanlar köp allardy. Әдіріслеп әйтсек, Гүлназ да, Илсур да ауылда өскен балалар. Шуңа күрә аларның үзләрендә авыл зоопаркы булган. Шәһәрдән кайткан балалар алдында мактаны өчен менә дигән мөмкинчелек. Әйе, алар балачакта бу лайфхакны бик яхшы кулланган. Benim canım İgilete şadılana Seni görsem seni kışsam Benim canım Yırak yolga da riza Senin kütesini duysam Barbar bir yanına param Bara bara bir yanına varam Barbar bir yanına param Barbar bir yanına param Yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram Benim günüm Kıyaşsız nursuz kalan Gelmezse senin haberin Benim kumi Tek bir sözünü güde Gel yanıma birden verim Barbar bir yanına param Bara bara bir yanına varam Barbar bir yanına param Barbar bir yanına param Yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram Canım Yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram yanına varam yanına param Yanına varam param Varam yanına param üzüme Allah'ım gözlerin odamı bir nige Koram benim canım Киләсе резидент Роман Плеханов. Аның турында кызыклы факт. Роман Европаның җир шарының һәрбер шәһәрендә зоопаркларга йөри икән. Бик кызыклы һәм файдалы сәяхәт бу. Итәр вакыт үземә берәр йорт хайваны алырмын ди җырчы. Җырындагы кебек, һәр нәрсәнең үз вакыты. Ә хәзер Роман Плехановның җырын тыңлар вакыт җитте.
Вакыт яшәү башка булыр, караңгыны куар яктылык. Ни булса да булсын дөньясыннан, югалмасын гына яхшылык. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт давылардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Җитәр вакыт безнең уллар инде, бөркет булып очар оядан. Ул чакта да нәкъ бүгенгә кебек, бу дөньяны сөеп туя алмам. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт давылардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Вакыт ерагайыр бездән, бу елларның салкын серемә. Үз юлымнан алга таба атлыйм, җилгә каршы куеп йөземне. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт давылардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт давылардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Җитәр вакыт давылардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Дуслар, сіз музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Биредә иң яхшы хит җырлар, клиплар һәм сез яраткан популяр җырчылар. Һәр атна сайын алар үз лайыклы урыннарын алып бара. Киләсе җырчыларны каршы алабыз. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар бүген популярлар арасында. birinchi retda o'tira turgan opamiz bit bu. Ay rahmat. Ikkovi birga o'tsak kishilar bor. Ortimizdan qarab qolirlar. Ortimizdan qarab
Ышыланған матур жыр болсын. Біз бұл жерге бик көп жырлар бирдік. Жырларыбыз кебек бұл достық. Қазан бірге! Айырым айырым yıllar şarkılarda da birge jırlap ömür itelede. Bir günüm yok mine silerge. Bir günüm yok mine şikeli. Bir günüm yok mine silerge. Bir günüm yok mine şikeli. Әміне Илшат Сафин атларға мөкиббән китә икән. Әйе, ул авылга ат алып кайтып куеп, аны ашатып, басуда йөртеп керүдән дә рәхәт әйбер юк ди ул. Ул ат үзенең хуҗасын бик яратадыр инде. Бер шигем юк. Әйдә соң хуҗасын җырлатабыз. Меңа булышасызмы? Достар, bir ишетимәле кәйфләр! Менә шулай әйдәгез әле, куллар өскә. Бәйрәм булгач бәйрәм булсын бергәләп. Киттек. 1, 2, 3. Менә шулай рәхәтләндереп. Şanlı şeyler ciddi dağın Yaktı yıldız kökelerde Şol yıldızlar arasından Ezdim seni kişlerde Şol yıldızlar arasından Topsam seni eklerde Gözü balları idemleki Boyum gitmez kişilerde Hoş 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 yanıma Konu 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 koluma Sesini nene göz nurun Kökürdagi yakıtı yıldızım Hoş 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 yanıma Konu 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 koluma Sesini nene göz nurun Kökürdagi yakıtı yıldızım Musibetin köklerden üstün Balkıp suyu ürlaşır Sen bitmiş saylagan yıldız Seylik ayda sırlaşır Jayning жылы kişinidesin Bik yaktı balık kıysın Sizdesin mi kıyselerinin Sizge degan tatlısın Hoş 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 yanıma Konu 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 koluma Şimdi minemi göz nurun Kökürdagi yakıtı yıldızım Hoş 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 yanıma Менә шулай. Konu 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 koluma Sizi minemi göz nurun Kökürdagi yakıtı yıldızım İşitme. Әйдә Қазан бергәләп. Şanlı şeyler ciddi dağın Yaktı yıldız kökelerde Şol yıldızlar arasından Ezdim seni kişlerde Şol yıldızlar arasından Topsam seni eklerde Üzüp alır idemleki Boyum gitmez kişilerde Әйдә менә кадерсез. Konu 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 koluma Sesimin eme göz nurun Kökürdagi Ey молодцы бергәләп. Hey! Hoş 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 yanıma Konu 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 koluma Sesimin eme göz nurun Kökürdagi yakıtı yıldızım Kökürdagi yakıtı Hey!
Эт кешенең тугры дусты диләр. Нияз Хаматшин да бу сүзләр белән килешә. Чөнки ул авылда үскән егет. Ә авылда эте дә, псие дә бар. Киләчәктә йорт салып кергәч, һич шиксез эт алабыз ди Нияз. Ә хәзер Нияз Хаматшинның TMTV Production командасы белән төшерелгән клибын карап үтәбез. Çiçekler arasından Min seni izlep taptım Bir kuruda aşık buldum Bir kuruda yarattım Hoş hissi sirin şeşegin Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim Hoş hissi sirin şeşegin Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim İkimizning muhabbet Jeter әле гомергә Язмышның юллары буйлап Atlasak иде бергә Хош исле сирин шәшәген Мин сиңа үзеп бирдем Үзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине дидем Canım sen mingə kirek Булырмын һәр чак терәк Бары синең өчен генә Яна бит минем йөрәк Бары синең өчен генә Тибә бит минем йөрәк Хош исле сирин шәшәген Мин сиңа үзеп бирдем Үзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине дидем Хуш исле сирин шәшәгән Мин сиңа үзеп бирдем Үзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине дидем Үзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине Yaratam seni didem Безнең социаль челтәрләргә языл. Эксклюзив яңалыклардан хәбәрдар бул. Берничә мизгелдән тагын бер резидент белән танышырбыз. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә алабыз. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер Мин сиңа кайтырмын, әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Arrasama, arrasama, sen
Вакыт яратулар аша Без менәрбез тормыш үренә Җитәр вакыт давыллардан куркып Бер адымда артка чигенмә Аерым елар шакыларда Бергә җырлап гомер итәләдә Бер көнем юк минем силәргә Куш исле сирень чәчәген Мин сиңа өзеп бирдем Өзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине дидем Җырчы Айгөл Зайнуллина хайваннарны бик яратса да, алар янында озак тора алмый икән. Аллергия ирек бирмейди. Айгөл, бер дә уфтанма. Безнең сиңа бер шәп яңалыгыбыз бар. Син бу атнада музыкаль каймак хит парадының беренче урынын яуладың. Котлыйбыз сине. Ура! Һәм карыйбыз.
Бүгенге чыгарылышта җырчылар турында тагын да күбрәк белдек. Җырларын тыңладык, клипларын карадык, бәя бирдек. Музыкаль каймак